Сезне ташлама җырынан башлап киләсе килә. Бу яңартылган җыр. Кайчандыр әлеге җырны легендар Заман төркеме башкарган булса, бүгенге көндә инде ул сезнең дә репертуарда. Элекке җырларда безнең мәгънә бар. Күбрәк мәгънәле җырлар. Аларны бөтенесен булмаса да, берән-сәлән халык күңелендә булганын яңартып барсак шулай. Әйбәт булыр иде. Теләсә нинди җырны да яңартып буламы? Һәм бу яңарту кирәкме икән? Ришат, сез килеп тормагыз. Мин ведущий белән алып баручы белән сөйләштем, туйның мәҗлесен алып баручысы белән. Ул җырчы, ул алып баручы сезнең җырларны үзем җырлыйм дип әйтте. Әле мин Маратка барып җиткәнем юк. Вакыт юк ди. Шуңа күрә Алла бирсә, инде Маратка да барырга кирәк. Шиктер матур җырларны шәт карарга кирәк Маратта да Алла бирсә. Алла теләсә, Марат безне тыңлый торгандыр бәлки. Әйе, күп сәлам. Мин ду җырчысы түгел. Йөрәк ярасына дәва эзләп, туган якка кайтып барышым, туган якка кайтып барышым. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Татарстан 24 каналында турыдан-туры эфирда мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Соңгы елларда җырларны яңарту модага керде дисәк тә ялгыш булмас. Яңаша яңгыраш халык күңелен яулый аламы? Бу хакта һәм гомумән җыр сәнгате турында тапшыруыбызның кунагы, популяр халыкчан җырчы Ришат Фазлыәхмәтов белән сөйләшербез. Хәерле көн, исәнмесез Ришат? Хош килдегез. Хәерле көннәр, исәнмесез. Ничек кәефләрегез? Сабан туйлары ничек үтте? Кәефләр Аллага шөкер, бик әйбәт. Кәефләр яхшы. Сабан туйларга килгәндә? Сабан туйлары гөрләп үтеп китте. Алда сабан туйлары бик күп. Алла бирсә, инде сабан туйларда чыгышларыбыз бар. Димәк, инде эшләрегез гөрләп бара дигәнсез. Аллага шөкер. Эшләребез бара. Әкрен генә җырлыйбыз, халкыбызны сөендерәбез. Аллага шөкер. Әйе. Хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Тапшыруыбызның кунагына сорауларыгыз булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябыз телефоны 511 99 66 һәм төбәкләр өчен түләүсез номер 8800 532 55. Ришат, әңгәмәбезгә күчкәнче, әйтегез әле башта сезнең хакта иҗатыгыз турында сюжет карап битик. Игътибар экранга. Популяр җырчы, үзенчәлекле тавыш иясе, татар эстрадасының якты йолдызы Ришат Фазлыәхмәтов Марий Эл Республикасы, Бәрәңге районы Мазарбаш авылы егете. Кечкенәдән җырмынга гашыйк булып, сәхнәне яратып үсә ул. Шуңа киләчәген иҗат белән бәйләргә уйлап, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтына укырга керә. Ришат Рима Ибраһимова Керам Сатиевның укытучылары дип атый. Студент чагында ук төрле мәҗлесләрдә җырлый, концертларда катнаша. Салават Фәтхетдинов төркемендә эшләвен үзе бер мәктәп дип сагынып искә ала. Продюсерлык үзәкләренең берсе белән хезмәттәшлек итү Ришат Фазлыәхмәтовның иҗатын яңа баскычларга күтәрә. Аны тагын да таныта. Бүген инде ак шымырта ак сирин, ярый әле син очрадың. Сәлам әйтегез чыгышкайлар кебек хит җырларына ташлама, йөрәгемне елатма, синнән дә кала кебек җырлары өстәлде. Бу исемлек еллар узган саен бары тулыланыр гына дип өметләнәбез. Амин дип әйтеп куйыйк әле. Кыскача гына булса да иҗат юлыгыз белән танышып үттек. Хәзер инде сорауларга күчсәк тә була торгандыр. Сезне ташлама җырынан башлап киләсе килә. Бу яңартылган җыр. Кайчандыр әлеге җырны легендар Заман төркеме башкарган булса, бүгенге көндә инде ул сезнең дә репертуарда. Менә әлеге җыр сезне кайсы ягы белән җәлеп итте? Ни өчен аңа тукталдыгыз? Бу бик тарихи җыр, бик кызык җыр. Мин бу җырны 2 ел чыгарырга дип йөргән идем. Уйлап бирдем дә вакыты җитте бу ел. Әйтәм, чыгарырга кирәктер. Ничектер инде без тормыш иптәшем белән уйлаштык та, бер фикергә килдек тә, бу җырны инде яшьләр стилендәрәк эшләтеп чыгарырга булдык. Шуннан да инде чыгаруыбыз юк калмаган. Чыгаргач барлык тамашачыларга халык дәррәү күтәреп барды. Шады, инде менә Сабан туйларда да җырладык бит инде, теге уен кичке уеннарда да җырладык. Халыкка бик әйбәт үтеп керде бу җыр. Беренче чиратта бу җырны көтеп алалардыр хәзер. Күзәтәсезме шундый хәлне? Чүпәрелдә булдым Сабан туйда. Анда инде халык әйтә,
Ташлама жырына гына тыңларга карага килдик. Качан жырлыйсыз инде Ришат сурадылар менә. Шуннан соң инде без бу жырны жырладык, әлбәттә. Бик уңышлы, яхшы жыр булып чыкты диясем килә. Тагы да бер баскычка күтәрде безне. Рәхмәт әйтәсем килә авторларына. Рәхмәт әйтәсе килә инде менә элек җырлаган заман төркеменә, Айрат абыйларга, Закир абыйларга рәхмәт әйтәсем килә шу җырны тагы да күтәрергә, тагы да көчле итеп халыкка танытырга миңа рөхсәт биргәннәр өчен дә рәхмәт әйтәсем килә. Менә җыр чыннан да популяр. Әйтеп беткәнебезчә, инде аны халык бик яратып кабул итте. Менә шулай да бит инде хәзер халык бит инде чагыштыра да. Менә ниндидер чагыштырудан курыкмадыгызмы? Оригиналы белән чагыштырудан дип әйтик. Чагыштыра дип инде теге бер уйласам, бу бит инде җыр 90нчы елларда популяр җыры бит инде, 90нчы елларда 90-нчы, 2000нчы еллар дип әйтик инде дөресрәге. Барда бер элекке җырларны яңартсак, яшьләр стилендәрәк эшләтеп инде зирәк яңа сулыш бирсәк, элекке җырларга бик матур әйбәт булыр иде. Чөнки элекке җырларда безнең мәгънә бар. Күбрәк мәгънәле җырлар, аларны бөтенесен булмаса да, берәнсәлән халык күңелендә булганын яңартып барсак шулай. Әйбәт булыр дип әйтәсем килә. Инде чагыштыру дигәннән, чагыштыру ул инде кеше ничек карый инде. Кайбер кеше ул җырны белә, кайберләре белми. Белгән инде аның, моны бит интегләр җырлаган иде дип, моны хәзер бу кабатлап җырлый дип, андыйлар була инде. Шуңа күрә минем репертуарда күп, Салават Закиевичтың да, Салават абыйның да җырларын без инде остазым бул минем. Аның да җырларын яңарткан вакытлар бар. Фирзар абыйның җырларын менә инде без яңартабыз. Фирзар абый язган, үзе җырлаган, Салават абый башкарган, шул башкарган җырларны мин теге шәкерте буларак җырлаган җырлар бар дип әйтәсем килә. Менә Салават абыйның җырларына килгәндә, шул рәвешле үзегезнең стилегезне, шул ук вакытта үзегезнең юнәлешегезне югалтырмын дип уйламыйсызмы? Жоқ инде, ул безне тегенде шәкертләр булгач, ул безне өйрәтте. Зирәк халыкчан җырлагыз, халыкка якын булыгыз дип инде. Барда бер без бит инде, алар бит инде Салават абыйлар, Фирзар абыйлар да легендалар бит инде. Шуңа күрә элек җырлаган җырларын яңартып, без инде сәхнәдән әйткәндә дә Салават абый репертуарыннан, Фирзар абый репертуарыннан дип матур итеп әйтәбез дә, шулай башкарабыз. Алай барда бер теге анда менә шул теге чагыштыру дигән, анда залда утырмаячаклар. Бу менә җырлый әйтмәде дә дип теге без әйтеп җырлыйбыз матур иттереп. Шулай итеп җырласан, халык күңелен тагы да яңартып итсән, ул әйбәт дип әйтәсем килә. Ondan соң бит әле элек башка җырчыларның җырларын башкару бу бит инде гадәти күренеш булып саналган. Әйтик шул Илһам абыйлар, Әлфия апалар заманында. Менә хәзер чыннан да ниндидер чагыштыру бар кебек. Бу нәрсәгә бәйле икән? Чагыштыру кем ничек булдыра шулай җырлый инде хәзер? Кем ничек булдырала? Бу инде сойлау мөмкинлегеннән дә торадыр. Хәзер бит инде нинди генә җырчы юк, нинди генә җыр. Кайбер җырчының диапазоны кичкенә. Кайбер кешенеке киң. Кайбер кеше баянга җырлый алмый, кайбер кеше теге дөмбер музыкага җырлый алмый. Шуңа күрә урта фикергә килергә. Шулай дип уйлыйм мин. Уртасы булса, менә мин Аллаһка шөкер баянга да җырлый алам, теге дөмбергә дә үзебезчә дә җырлый алабыз. Менә шуңа күрә инде без укыгандан иткән күп кеше бит инде хәзер укымыйчы да, образованиесе булмаса да җырлый. Мин шуны гына әйтәсем килә. Кем ничек булдырала, барсы да молодцы, барсы да булдыралар. Минем бер кашан да менә карап әйтәсем килә, бер җырчыга теге астан караганым булмады. Мәйтәм булдырасыз икән, булдырыгыз дип әйттем мин һаман да. Иң мөһиме иҗатта булсыннар, тырышсыннар. Иҗатта булсыннар, алар бит инде үзебезнең татар моңын, татар халкын, татар телен саклауда булышалар дип әйтәсем килә мин. Шунлык белән барга рәхмәт. Алар да кирәк. Ondan соң бит менә соңгы елларда җырчылар арасында җыр бүлү күренеше күзәтелә башлады. Менә бу безнең милли сәхнәбезне бизи микән? Бу инде үзенә күрә бәлки пиар алымдадыр. Менә сезнең карашыгыз нинди? Мин күбрәк җыр бәмидән җырласан. Ничә меңләгән, ничә миллионлаган җыр. Бу инде чик дип әйтим. Менә кайбер җыр әйттем, кайбер җыр шул диапазонда гына җырлый ала, бәлки шулда керешәдер. Шул диапазонда гына җырлый ала. Бәлки ул җырчыга ашы, икесенә дә ашы. Шуңа күрә уртак нигә килергә кирәк фикергә. Син дә җырла, мин дә җырлыйм әйтә дигән. Кайсыз матурак җырлый, кайсыбызга халык күбрәк теге нитер инде. Халык хәлисен дип менә. Шулай эшләсән кызык була инде. Или батыл эшләргә кирәк.
İki yakı oturturaga iki jırşını, ortada bir bayanшы, koysuna kübrek tavış, iş olacak kişiler birey gerek. Шулай да менә Ришат ничек уйлыйсыз? Теләсә нинди җырны да яңартып буламы? Һәм бу яңарту кирәкме икән? Birinci ihtibar ettirə gerek sözlerine indi. Sözleri məğnəli bulsa, iştəlikli bulsa, hem de indiki özümüzün halkşan bulsa, tatarşarak bulsa da beytegen tatarşa bulsa da sürəgi яңартыра була. Менә сезнең җырларыгызны башка җырчылар җырлыймы? Андый хәлләр күзәтелмиме әле? Башка җырчылар bir мәҗлестә генә bir дәйбер булды. Кайсы районда икән әйтмим. Bir районда миңа нигә чакыралар, мине тойга чакырдылар да. Шундан соң инде Ике Ришат булып чыктымы? Yok, toyga çakırdılar da mine. Şunday işler toylarda jırlısın, aytam jırlayım. Bir ara xalaşga şoltıratабыз dediler da kiri. Kötüm. Rişat, siz kelip durmağız. Min ведущий bilen alıp barışı bilen söyleştim. Toyunun meclisini alıp barışçısı bilen. Ol jırşı, ol alıp barışı sizin jırlarını özüm jırlayın dep aytdı. Aha. Şundan soň alıp barışçılarga qarata menim özgertigi Fikiriz özgerdi. Alıp barasın eken sen meclisini alıp bana bar jırlama. Менә шуны әйтәсем килә. Һәм миннән күбесе бит инде теге язган аранжировкаларны, музыкаларны сорыйлар, име? Берсенә дә бирмим. Мероприятиедә акча эшлисез. Эшләтегез дә үзегез җырларыгызны, үзегез җырны җырлагыз әйтәм. Бу инде акча кирәк икән. Рәхәт кенә хәзер рәхәт теге әйбәт бит. Кеше җырын алып җырларга мәҗлесләрдә. Ул радио ротацияда булган, телеротацияда булган, халык күңелендә теге әйбәт. Мен шуны әйтәсем килә. Шуннан соң минем ачуым бик чыкты. Шулай дип теге әйткәч, ведущийлар. Шуңа күрә ведущийлар белән бик теге ни. Әзрәк мөнәсәбәтне үзгәртәләр акырата. Ришат, менә шушы урында тагын бер сюжетка тукталып үтик әле. Композитор Марат Мухинның да тапшырыбызның темасына кагылышлы фикерләре бар. Кулак салып үтик әле. Игътибар экранга. Заманы алга барган сайын тамашачының музыкага булган мөнәсәбәте, таләпләре, кызыксынулары да үзгәрә. Бигрәк тә яшьләр өчен, чөнки алар моңлы, салмак көйләргә караганда күңелле, биюле җырларны үз итә. Аранжировкалар, җырлар, треклар дип әйтегеме, бер урында тормый, алга таба кайдыр бара, нидер яңалык, стильләр, мин дә әлбәттә шулай эшлим, бер урында утырмыйм. Һәр вакытта да яңа стильләр эзлим, яңа звуклар эзлим. Көй язарлар белән бер рәттән җырчылар да эзләнүдә. Яңартырга иске җырларны многие, кстати, күпләре сорыйлар. Әйдә, менә минем хәтерлисем шул җыр бар, потому что ни өчен, чөнки, например, удачный җыр килеп чыккан, там, предположим, там 2005 елда, например, bir 15 ел үтеп китте, һәм тагын да шул җырны җырлыйсы килә җырчыларның, һәм теге кеше килә дә, әйдә, яңарак уже теге звучаниесе искесе бүгенге вакытка туры килми. Хәзер, потому что теге менә рядом шул вариантны куйсаң һәм бүгенге җырларны куйсаң, уже монда скучно, не качает, глухо, хәзер инде теге ярко, теге сочно, мощно все булырга тиеш бит инде. Теләсә кайсы җырны заманча яңгырашлы итеп була. Марат әфәнде моны безгә Ай былбылым җыры мисалында дәлилләде. Стильны салырга кирәк, например, нинди стиль безгә кирәк? Без аны медленный итеп эшлибезме, там хип-хоп, теге рэп булсынмы, теге хип-хопный вариант, танцевальный вариант булырга, может там. Без исә хип-хоп вариантында тукталдык. Рояль, скрипка, курай кебек уен коралларының яңгырашы да өстәлә. Һәм ниһаять әзер. Тыңлыйбыз. Китте куплет. Менә шундый заманча яңгырашлы җыр килеп чыга. Кызыклы очрашу һәм әңгәмә өчен Марат Мухинга рәхмәтебезне белдерәбез. Композитор буларак Маратның фикере башкачарак. Ул һәрбер җырны да яңартып була ди. Була, бөтен җырны яңартып була. Ул беләсезме, ул аранжировкадан да тора. Аранжировканың идеясе булса, хоть әллә ни нәрсәдән конфигурация була. Әле мин Маратка барып җиткәнем юк. Вакыт юк ди. Шуңа күрә, Алла бирсә, инде Маратка да барырга кирәк.
Ничектер матур җырларны шәт пара кирәк Маратта Алла дәлдәбез. теләсә, Марат безне тыңлый торгандыр Әйе, бәлки. Марат. Әйе, күп сәлам. Ришат, менә тормышыгызда бер ара сезнең ниндидер тукталыш булып алды. Ничек уйлыйсыз, менә җырчы кешегә тукталыш кирәкме ул иҗатта? Гадәттә бит инде мәсәлән, озын яллардан соң эшкә кирип китүе авыррак. Менә сезнең очракта ничегрәк булды? Минем очракта минем теге тукталыш дип әйтик индеме? Бу инде сәбәпкә дә бәйледер, шулай бит. Әйе, монда минем бит инде әти-әниләр вафат, әни мәрхүм булганнан соң мен инде бит инде өйләндем. Өйләндем дә шуннан соң инде озак тормадым, аерылдым. Ничектер шуннан соң үземнең тормышым какшый башлады. Ир кеше бит инде ялгыз калгач, ул үзенә генә авыр, ничектер әзрәк кимчелеккә дә төштем инде, әзрәк теге Күңел төшенкелеге дә Күңел булгандыр. төшенкелегенә төшеп алдым инде, әзрәк хәрамнәр дә булды, тегесе дә, бусы да. Яшермим, теге яшерим батырын түгел. Мин рәхмәт кенә әйтәсем килә, шундый авыр вакытларда булды тугры тамашачым. Тамашачыма рәхмәтлемен. Инде Казанда, Казан шәһәрендә үземнең 30 яшькә багышланган концертны куйган идем. Шуннан соң халыкка карагач, инде сәхнәдән мәйтәм китергә ярамый. Халыкка сез кирәк. Халыкка мәйтәм, әле җырланмаган җырларым бик күп икән дип, үземнең иҗат тормышымда дәвам иттем. Шуннан соң инде карантин башланды. Карантиннан соң инде менә хәзерге тормыш иптәшем Илмирем белән танышып, Илмирем белән бергә иҗат итәбез. Хәзер бүгенге көндә авыр вакытларымда мине Илмира поддерживает. Бик рәхмәт әйтәсем килә тормыш иптәшем. Менә сезнең бер ара дуэтларыгыз да шактый иде. Хәзерге вакытта алар күренми башладылар. Киләчәктә яңа дуэтлар булыр микән? Мин дуэт җырчысы түгел. Мин эшләгән оборотларны, мелизмнарны минем дә җырлаган кеше җырлый алмый. Миңа шуны савыр. Шуңа күрә мин үзем генә один поле, ничегә поле один воин. Ничегә шулай әйтәлме? Әйе. Нидә басуда үзем генә сугышчы. Шуңа күрә үзем генә җырларга яратам. Теге дуэтлар җырларга мин бик яратмыйм. Аннан соң хәзерге вакытта концертларны үзең җырлап, үзең биеп, шул вакытта үзең сөйләп оештыру популяр була башлады. Менә бу модага карашыгыз нинди? Бу кирәкме, әллә инде һәркем үз эшенең остасы булырга тиеш? Минем сөйләргә вакытым калмый, 25 җырлыйм мин төр тавышка концертта. Безнең менә төркемдә шулай. Алып барыш үз эшен алып бара, эшли, биючеләр үз эшен эшли, музыкантлар үз эшендә, мин үзем җырлыйм. Шуңа күрә без полноценный концерт куябыз, алып барышлар ниләр белән. Мин калган төркемнәргә керешмим. Ничек булдыралар, булдырсыннар шулай әйтәсем. Димәк, сездә тулы бер төркем эш. Әйе, безнең һәр кешенең үз эше. Продюсер үз эшен алып бара, администратор үз эшен, җырчы үз эшен, бөтенесе теге үз ролендә. Аллага шөкер. Спектакльдә. Та, Ришат, безгә шалтырату бар дип әйтәләр. Әйдәгез әле тыңлап битик. Хәерле көн, исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез, мин сезгә Мәскәүдән шалтыратам. Бездә 2 июль көнне Сабантуй була. Ришат, сезне бик күрергә теләр идек. Килерсез микән? Көтәбез сезне. Бик зур рәхмәт. Сау булашабыз. Әле килгәч кенә сөйләшеп утырган идем, Гөлүсәрнең хәер алып барам Мәскәүгә, барасын килмиме дип. Алла бирсә киләбез Әйе, Мәскәүгә. 2 июль Мәскәү Сабантуенда чыгыш ясыйбыз. Һәм дә инде кич белән Яратам компаниясе оештыра, DJ Радиклар оештыра дип әйтик. Кичке Татар дискотекасында да чыгыш ясыйм әле. Анда инде теге иң кадерле гость дип чакырдылар мине. Менә ичмасам. Алла бирсә киләбез, күрешербез. Килегез, фотога төшербез, мотор иттереп аралашырбыз. Нәрсә алып килим, күчтәнеш. Әйе, безгә хәбәргә чыгыгыз. Ришат, менә чыннан да соңгы вакытта иҗатыгыз гөрләп бара дип әйтергә кирәк. Берсеннән берсе матур җырлар иҗат итәсез. Шулай да сезнең өчен иҗатның иң бөек ноктасы ул нәрсә? Бүгенге көндә сез шул ноктадамы? Шул ноктада түгел, әле без эшлибез. Иң мөһиме шул гади булып калырга кирәк. Хоть нинди җырчы булсаң да, теге бөек җырчы булсаң да, башлап җибәрә торган бер җырчы булсаң да, ничек бар шулай була калырга кирәк. Мен Аллага шөкер, мин ничек бар шулай булып калдым. Шуңа күрә инде бүгенге көндә мин халкым алдында, тамашачы алдында әйтәсем килә, мин гади җырчы, Аллага шөкер.
Ришат менен ни кызганыч, шуның белән безнең тапшырыбыз әкренләп озагына да якынлаша. Бетерәм Мөмкин булса, тапшырыбызны тагын да ямьләндереп, берәр җырыгызны бүләк итсәгез, без бик шат булыр идек. Миңа калса, тамашачыларыбыз да көтеп Монда карап торганнардыр. җырлыймы, монда карап җырлыйм. Әйтегез, әлеге камерага карап җырлыйк. Ага. Ярар, туган якка кайтып барышым дип җырлап үтәсем килә. Бу инде Фирза абый Муртазин иҗаткан көен, итте көен. Илмир Җәлилов сүзләрен бик тә матур җыр, рәхмәт тыңлап үтегез әле. Бәлки шушы җырдан соң үзегезнең ял көннәрендә туган якларга кайтып киләсе килер. Туган якларыгызны онытмагыз, кайтып яшәгез. Җырлап куям бер матур куплет. Юл буенда үскән каеннарга урадым мин йөрәк сагышын. Сагнулардан кайчаксыза күңел, туган якка кайтып барышым. Тыңлар өчен күл буенда үскән, талда сайрар кошлар тавышын. Йөрәк ярасына дәва эзләп, туган якка кайтып барышым. Тыңлар өчен күл буенда үскән, талда сайрар кошлар тавышын. Йөрәк ярасына дәва эзләп, туган якка кайтып барышым. Йөрәк ярасына дәва эзләп, туган якка кайтып барышым. Туган якка кайтып барышым. Искиткеч булды бу. Бик Үзем зур эшләгән. рәхмәт сезгә, Ришат. Чын мәгънәсендә бик матур булды. Чын бүләк булды бу. Сезгә рәхмәт әйтәсем килә, хөрмәт итеп чакыруыгызга, зурлап, уллап чакыруыгызга, Татарстан 24 телеканалына. Алла бирсә, алда очрашлар булып торсын. Матур Алла шулай бирсә. җырлашып күрешеп яшәргә соң халкыбыз белән, сезнең белән. Бик зур рәхмәт. Сезгә инде алга таба да уңышлар, яңа үрләр теләп калабыз. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Мәскәүдә Алла бирсә, икенче ел күрешәбез. Алла бирсә. Сау булашабыз. Рәхмәт сезгә. Татарстан 24 каналында мәдәни агарту тапшыру булды. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, мин Гөлүсә Сыңгатуллина сезнең белән сау булашам. Очрашуларга кадәр.